18 saat 30 minut эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Бүгін Мәскәүдә танылган Совет авиаконструкторы 3 тапкыр социалистик хезмәт герое Андрей Туполев истәлегенә һәйкәл ачылды. Бу башкалада очкычлар төзүчене данлаган беренче сын. Анда Андрей Туполев һәм ул уйлап тапкан Ту-144 пассажир самолетының күккә күтәрелүе сурәтләнә. Һәйкәлнең тантаналы ачылышында президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Туполев җитәкчелегендә 300 төрдә очкыч җитештерелгән. Самолетларында 78 мәртәбә дөнья рекорды куела. Ул Бөек Ватан сугышы елларында күп тапкырлар Казан авиация институтына да килгән. Анда үз очкычларының модельләрен эшләтеп карый. Нәтиҗәдә яңа хәрби самолетлар ясалган. Туполев исеме Казан Милли тикшеренү техник университетына һәм башкаларның авиация оешмасына бирелгән. Татарстан и по Туполев объединяют многолетнюю общую историю. Плечом к плечу мы служим общему делу развития российского авиастроения и обеспечению обороноспособности нашей страны. Уверен, вместе мы сумеем воплотить все задуманное в жизнь и обеспечить стратегическое развитие одной из крупнейших отраслей отечественной экономики и в нынешних непростых условиях. Быел Мәскәүдәге Туполев конструкторлык бюросының 100 еллык юбилейы билгеләп үтелә. Бүген зур төзекләндерүдән соң аның тарихын чагылдырган музейда ачылды. Бирдә Андрей Туполев уйлап тапкан очкыч модельләре, аның шәхси әйберләре тәкъдим ителә. Монда танылган шәхеснең тормыш юлы белән танышып, аның тавышын да ишетеп була. Татарстан югары судында Казанның 175-нче гимназиясендәге фаҗига буенча ачылган җинаять эшен карауны дәвам итәләр. Бүгенге утырышка татар теле һәм әдәбияты укытучысы 175-нче гимназиядәге атыш вакытында исән калган Диләрә Галимуллина чакырылган иде. Ул судьяның һәм зыян күрүчеләрнең сорауларына җавап бирде. Диләрә Галимуллина 8-нче аның сыйныф җитәкчесе 11-нче май көнне нәкъ шул сыйныфта укучы 7 бала һәлак булды. Укытучы судка ни өчен адвокат белән килгән, ата-аналар аңа нинди сораулар бирә? Суд утырышыннан безнең репортаж. Бүгенге утырышка кеше бик күп килгән иде. Моның сәбәбе бар. 175-нче гимназияның 8-нче А сыйныфы җитәкчесе Диләрә Галиуллина сорауларга җавап бирә. 11-нче май көнне ул үз классында татар тел дәресен алып барган. Атыш вакытында исән калучыларның берсе. Менә бүген инде балалар трагедиясы болған 8-нче классның класс җитәкчесе килергә тиеш дигәч килдем мин. Аның показаниесе миңа шулай кызыклы инде, бөтен әтиәннәргә кызыклы булган шикелле, бөтен халыкка кызыклыдыр дип аңлыйм. Диләрә Галиуллина утырышка адвокаты белән килгән иде. Эш шунда ки, ата-аналарның аңа сораулары күп. Укытучы ни өчен класс ишеген бикләп куймаган, нигә сигнал яңгыргач атучыны кертмәс өчен ишек тоткасын кулы белән тотып тормаган. Бүгенге утырышта катнашучы әтинеләр исәпләвенчә, балаларны саклап калу яки тырышып карау өчен аның ким дигәндә 2 минут вакыты була. Диләрә Галиуллина әйтүенчә, ул дәрес алып барган класста ишекләрне бикләгез дигән хәбәр җиткерүче җайланма эшләмәгән. Бу яңалыкны белеп, ишекне бикләргә килгәндә аның иң башына пуля тия. Аңа берничә операция ясаганнар, ул һаман тернәкләнү курсы уза. Бүгенге утырышта аңлашылганча, әлеге вакыйга буенча күрсәтмәләр туры килеп бетмәй. Аның күрсәтмәләрендә каршылыклар күп. Каршылык булмаса сораулар бирелми. Бүген тагын 2 укытучыдан сорау алдылар. Әлеге фаҗигада 667 кеше зыян күргән булып санала. Күбесе интервью бирүдән баш тарта. Некоторые потерпевшие не хотят являться в судебное заседание. Кайбер зыян күрүчеләр суд утырышына килергә теләми. Ул фаҗиганы искә төшерү, ул хакта сөйләшү дә авыр диләр. Без зыян күрүчеләрдән, шагыйрьләрдән сорау алып, дәлилләрне ачыклыйбыз. Шулай ук язмача тупланган материаллар да өйрәнелә. 175-нче гимназиядәге фаҗигада 9 кешенең гомере өзелде. Илназ Галавиевның гаебе расланган очракта аны гомерлеккә ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Бүгенге утырыш 3 сәгать барды. Зыян күрүчеләрдән сорауны алдагы көннәрдә дә алачаклар. Илдар Сафиуллин, Вероника Гайнетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр Кынова. 1 декабрьдә бөтен Россиядә торак коммуналь хезмәтләр өчен тарифлар арта. Бу ут, су, газ, җылылык, чүптүгү гомумән алганда 8 төрле хезмәткә кагыла. Безнең республика буенча алар уртача 9%-ка кыйммәтләнәчәк. Шул рәвешле киләсе елның җәендә булырга тиешле үзгәрешне ярты елга иртәрәк кертеләр. Нәтиҗәдә якындагы ел ярымда бәя бүтән артмаячак. Әлеге яңалык илдәге торак коммуналь хуҗалык челтәрләренең бик нык искергән булуы чыгымнар артуы белән аңлатыла. Гыйнварда алыначак счет фактурадагы үзгәрешләр турында Фәрүзә Мәҗитова. Повышение тарифа произойдет по всей Российской
Федерации с 1 декабря текущего года. Быйыл Россия хөкүмәте карары нигезендә тарифларны ил буенча 2 тапкыр арттырырга туры килде, ди республиканың тарифлар буенча дәүләт комитеты рәисе. Бу юлы илнең барлык төбәкләре өчен арту күрсәткече уртача 9% булачак. Хисап кәгазьләрендәге саннар электр энергиясе өчен 38 тиенгә, салкын суга 2 сум ярымга, канализация өчен 6 сумга, газга 1 сум тирәсе арта. Казанда бу хезмәтләр өчен түләү 10%-ка кыйммәтләнә. Бу башкаладагы су турбаларына һәм канализация челтәрләренә ремонт үткәрелүгә бәйле. В прошлом году была утверждена инвестпрограмма «Водоканал». Узган ел Казан водоканалының инвестиция программасы расланган иде. Хөкүмәт карары буенча казанлыларга суга түләү өчен аерым индекслар билгеләнде. 2023 ел өчен башкалада тарифлар 10% тирәсендә кала. Уртача зурлыктагы фатирда яшәүче 4 кешедән торган Казан гаиләсе өчен счет фактурадагы бәя күпмегә артачак. Для упрощенного понимания приблизительно к следующей схеме. Моны аңлатыр өчен соннарны мисалга китерәм. Әгәр стандарт фатир өчен 1 айлык түләү хәзер 7000 дип алсак, гыйнварда ул 700 сумга артачак. Әгәр шуннан да күбрәк икән, монда тикшерергә карарга кирәк. Республикадагы 29 район өчен махсус тарифлар каралган. Ярчаллы, Түбән Кама, Азнакай кебек 9 шәһәр, Аксубай, Җәлил кебек шәһәр тибындагы 15-тә, Осиново, Габиш кебек 10 авыл җирлеге өчен тарифлар 12% тирәсе булачак. Моның сәбәбен белгечләр кайбер районнарда төзелгән биологик чистарту корылмаларын карап тору, кайбер районнарда электр плитәләре куелган йортларның күбрәк булуы белән бәйләп аңлата. Для решения вопросов, связанных с устранением перекрестного субсидирования электроэнергетики. Электр плитәләр белән җиһазландырылган йортларда яшәүчеләр өчен түләү коэффициенты аерыла. Ул 11,5%-ка җитә. Шуңа күрә без федераль үзәк белән расланган 9% артуга республиканың 3% өстәү мөмкинлеген кулландык. Гомумән алганда тарифларның артуы коммуналь хезмәтләрнең шиктән тыш искерүе белән бәйле. Бүген республикада су турбалары, ут чыбыклары 55%-ка тузган. Аларга ремонт кирәк. Количество аварий, которые мы видим. Кышкы чорда җылылык челтәрләрендә авариялар еш булып тора. Халыкның түләве торак коммуналь челтәрләренең нибары 2%-ын ремонтларга мөмкинлек бирә. Турбаларны яңарту өчен без бюджет акчаларын да җәлеп итәбез. Республика программалары бар. Шулай ук федераль үзәккә дә махсус программа кабул итүләрен сорап хатлар яздык. Бу проектны раслауларын көтәбез. Республикада гаиләләргә адреслы ярдәм күрсәтү программасы эшли. Әгәр торак коммуналь хезмәтләр өчен түләү гаилә кеременең 5-тән 1 өлешеннән артып киткән икән, аларга субсидия каралган. Быел аны 73 меңгә якын гаилә алган. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Мине һәм транспорт салымын түләргә онытмагыз. Бүген соңгы көн аны федераль салым хезмәте сайтындагы шәхси кабинет аша онлайн түләп була. Иртәгедән пени исәпләнә башлаячак. Татарстанда быел ришвәт бирүнең уртача суммасы 100 меңгә кимегән. Хәзер ул 182 мең сум тирәсе. Бу хакта Республика прокуратурасының коррупциягә каршы көрәш бүлеге вәкиле хәбәр итте. Быел алар бу өлкәдә 2 мең ярым хукук бозу очрагын ачыклаган. Шуларның икесе авыл хуҗалыгы министры урынбасарларына кагыла. Берсе декларация тутырганда Мәскәүдәге фатирының бер өлешен һәм 2 җир кишәрлеген күрсәтмәгән. Икенчесе акча счетлары турында дөрес мәгълүмат бирмәгән. Татарстанда коррупциягә каршы иң нәтиҗәле көрәш алып баручы министрлыклар һәм районнар рейтингында төзегәннәр бу өлкәдә җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре, сәламәтлек саклау һәм тарифлар буенча комитет нәтиҗәле эшли. Төзелеш, мәдәният министрлыклары, баш ветеринария идарәсе һәм архив эше буенча дәүләт комитетына сораулар әле бик күп. Районнар буенча алдынгы урында Ярчаллы, Яшелүзән, Казан, исемлекнең ахырында Биектау, Әгерҗе, Яңа Шишмә тора. Мәсәлән, Яңа Шишмәдә 7 депутат җаваплылыкка тартылган. 3 машинасын язмаган. Берсе ул теге КАМАЗ, икенчесе Ford машинасы, Mitsubishi машинасы. Ул кайберләр аны мин оныттым гына дип әйтә. Әлбәттә, шул ук җир участокларын анда берсе теге 7 соты, икенчесе 34 соты, ничек инде 34 соты җиреңне онытып була. Һәм шул җирдә син яши торып ничек аны үз керемнәре чыгымнары турында шул мәгълүматларга язмаска, аны без гомумән аны аңлабыйбыз һәм әлбәттә аңларга теләмибез дә. Бу закон кысаларын бозу. Безнең редакциягә Түбән Кама шахматчылары мөрәҗәгать итте. Шәһәрдә шушы көнгә кадәр шахмат мәктәбе юк диләр. Уку үзәкләрендә түгәрәкләр бар, әмма аларда профессиональ дәрәҗәдә шөгыльләнергә мөмкинлек юк икән. Калада шахмат сөючеләр күп, аларны башлангыч сыйныфлардан ук әзерлиләр. Түбән Кама тренерлары һәм шахматчылар шәһәр хакимиятенә берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән, әмма проблема шишелми дип белдерделәр.
Күннәр жылы тұрғанда шахмат сөйшілер ойын тоқталарын іскәмелерге қойып ойнағаннар. Проблема салқыннар башланғаш кескендәші. Дөрес, шахмат ойнарға яратучыларга китапханәләрдә юл ачык. Тик монда да күргәнегезчә, 4 кешедән артык уенчыны урнаштырып булмый. Федор Морозов шахмат белән 30 ел шөгыльләнә. Күптән түгел бу уенның кагыйдәләрен балаларга да төшендерә башлаган. Аның кебек шахмат сөйшеләр инде берничә ел дәвамында шәһәрдә аерым шахмат клубы барлыкка килүен телиләр. Еще тоже выходили с предложением, что нужен шахматный клуб в городе. Шәһәргә шахмат клубы кирәк, чөнки безгә зур турнирлар оештыру өчен урын юк. Олылар өчен дә, балаларга да аерым заллар булдырырга телибез. Бу шахмат үсешенә зур этәргеч бирер иде. Где-то в доступе нужно большое здание. Түбән Камада шахмат кагыйдәләрен башлангыч мәктәпләрдә өйрәтәләр. 10нчы мәктәптә генә дә республика күләм ярышларда урын яулаган 10 укучы бар. Аларның осталыгын арттыру өчен көчле көндәшләр кирәк ди тренер Габдулла Ахмедгалиев. Шахматты развивать өчен шахматист постоянно үзенең уровеньда, үзеннән яхшырак уйнаучы кешеләр белән постоянно уйнарга тиеш. Шәһәр хакимияте әлеге проблема турында белә, әмма инде 3 ел дәвамында алар шахматчылар өчен бина таба алмый. Идет подбор вариантов. Хәзер төрле юллар карала. Бу бәлки моңа кадәр ябылган балалар бакчасы булыр. Яки шәһәр хисабына бирелә торган биналар арасыннан карарбыз. Әмма ул урын чыннан да җайлы, транспорт йөри торган җирдә урнашырга тиеш. Мы смотрим на то, чтобы это было действительно удобно. Андый бинаны карап туру өчен елына 10 миллион сум кирәк. Җитәкчеләр сүзенә караганда шәһәр бюджетында әлегә андый акчалар каралмаган. Шуңа шахмат йорты да юк. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Казанның Габиш бистәсендә яшәүчеләр ничек итеп кыш башында ук язны кайгырта, су баса торган урында йорт төзүчеләр белән Лаиш районы хакимияте проблеманы чишү юлларын табармы? Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасында укыгыз. Бүген Рөстәм Миңнеханов Казанда Россия фәннәр академиясе президенты Геннадий Красниковны кабул итте. Ул бу вазифага быелның сентябреннән генә кереште. Белеме буенча физик, техник фәннәр докторы, академик, тикшеренүләрен электроник өлкәсендә алып бара. Фәннәр академиясе президенты буларак бу аның Казанга беренче килүе. Шуңа күрә Казанның фәнни мөмкинлекләре белән таныша. Башкаладагы уку йортларын КФУны карый, ректорлары белән аралаша. Бүген Татнефтехиминвест холдингның директорлар советында инновациялы проектлар тәкъдим иттеләр. Утырыш Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә уза. Казан федераль университетында крекингның гомоген катализаторларын өйрәнәләр. Аны үзле нефть ятмаларын пар белән җылытып эшкәртү өчен кулланып була. Әлеге алымны Кубада сынап караганнар инде, шулай ук нурланыш ярдәмендә югары молекуляр углеводородларны үзгәртү турында да сөйләштеләр. Уфадан килгән заманча технологияләр җәмгыяте җитәкчесе роботлар тәкъдим итте. Яңа система ярдәмендә зур предприятиеләрдә хезмәт нәтиҗәлелеген арттырырга һәм кагаз эшеннән арынырга мөмкин. Рөстәм Миңнеханов бу проектны Башкортстанга барып өйрәнергә кушты. 2023 елда Казанда компьютерлар өчен платалар җыю заводы да ачылачак. Аны елына 300 мең дәнәдә җитештерергә планлаштыралар. Киләчәктә бу күрсәткечне 1 миллионга җиткерү күздә тотыла. Татарстан компьютерлар һәм платалар җитештерүче заводка беренче заказны бирә. Моңарча алар укытучыларны компьютерлар белән тәэмин иткән иде. Времена такие, что Хәзер катлаулы мәсьәләләрне хәл итү өчен киңрәк караш булдырырга кирәк. Без шундый чорда яшибез, ягъни нефть химиясе тармагы һәм аны эшкәртү турында гына уйламыйча, кирәкле станокларны да үзебездә ясау хакында фикер алышу бик мөһим. Фәндәге, сәнәгатьтәге тәҗрибәне кулланып, икътисадны ныгыту зарур. Я заверяю, что Республика Татарстан будет надежным, опорным регионом для Российской академии наук. Еще раз хотел бы поблагодарить вас, ваших коллег. Аплодисментами давайте поблагодарим. Бүген утырышта Татарстан белән Россия фәннәр академиясе арасында фәнни һәм техник технологик хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Документка Рөстәм Миңнеханов белән академия президенты Геннадий Красников кул куйдылар. Татарстан президенты Әлмәттәге фәнни лабораторияләрне мисалга китерде. Шулай ук Түбән Камада фәнни мәгариф үзәге ачарга тәкъдим итте. Россиянең фәннәр академиясе Иннополис университеты һәм Татнефть компаниясе белән хезмәттәшлек итәргә җыена. Мы тоже должны загружать вот сейчас для школ. Мы там 24 тысячи заказали. Еще нам надо будет посмотреть, двигаться, чтобы у них равномерный заказ был. Их надо поддерживать.
Бүгін хөкімет йортында Татнефть директорлар советінің шираттағы отырышы узды. Берді ұйышманың бұйылғы финанс хужалық ішчәнлігіне нәтиже осап декабрь айына бюджетні росладылар. Директорлар советында мұңанышы сатып алынған активларны Татнефть білән бірләштіру хақында да фикір алышалар. Отырышта шулай компанияның хәзіргі ішчәнлігіне қағылышлы башқа мәсьәләләр дә қаралды. Келесі отнада Татарстанда бүтін дүния мирасын соқлау конвенциясына 50 ел тулыға бағышланған холығыра форум узачақ. Ол 5 декабрьда башланып, 4 күн дәвам ите. Онда Африка, Латин Америкасы, бәйсіз дәүләтләр бірлігі илләре, шулай Франция, Греция һәм башка дәүләтләрдән дә 1000 белгеч катнашачак. Форумны Россия президенты Владимир Путин тәкъдиме белән уздыралар. Экспертлар табигатьне һәм табигый байлыкларны саклау, дини объектларга игътибар, мәдәни һәйкәлләрне торгызу мәсьәләләре буенча фикер алышырга җыена. Башкалада бу көннәрдә 9 төрле конференция узачак, яшь белгечләр өчен аерым очрашулар да оештырыла. Алар үз төбәкләрендәге тарихи һәйкәлләрне ЮНЕСКО исемлегенә кертү тәкъдиме белән чыгыш ясаячак. 2-3 декабрьдә форумның беренче өлеше Санкт-Петербургта узар дип планлаштырыла. Бүген ТАСС агентлыгындагы матбугат очрашуында ЮНЕСКО илчесе, республиканың дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев 1972 елда гамәлгә кергән конвенциягә тугры калучыларга рәхмәтен белдерде һәм форумның хәзерге геосәяси шартларда дөнья күләм мәсьәләләрне кулачлавында әйтте. Уверен, участники предстоящего форума отчетливо осознают, на фоне разгорающегося мирового конфликта именно наша страна, Великая Россия, отвергнувшая политическую и идеологическую монополию коллективного Запада, противодействует деструктивной деятельности и масштабным угрозам, поставившим мир на край гуманитарной катастрофы. Возрожденные нами святыни Казанский Кремль, Древний Болгар и остров Град-Свияжск, обладающие всемирной универсальной ценностью, дают прекрасные возможности для обсуждения важных вопросов укрепления мира, межнационального и межконфессионального согласия. Казанский форум станет местом для выработки перспективных решений и нашего совместного движения вперед на многосложном пути межкультурного диалога во всем мире. Рахимитегез. Добро пожаловать в Казань. Сейчас готовятся новые номинации. ЮНЕСКО мирасы исемлегенә кертү өчен хәзер яңа номинациялар әзерләнә. Шул исәптән Россия Татарстаннан да. Без аңа бәя бирүләрен көтәбез. Бу эш логистика кыенлыклары сәбәпле әлегә кичектерелеп тора. Документлар бөтен дөнья мирасы үзәгенә инде тапшырылган. Россиядән Казанның астрономия обсерваториясын тәкъдим итәбез. Татарстанда быел электрон хезмәтләрне кулланудан 17 миллиард сумлык социаль-икътисади файда алынган. Бүген Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта цифрлаштыру елына беренче нәтиҗә ясадылар. Ул Дәүләт Думасы депутатлары катнашында узды. Нәкъ шушы технопарк әле тармакның үсеш ноктасы булырга тиеш. Депутатлар монда булдырылган шартлар белән таныша. Ясалма интеллект үсеше, криптовалютаны законлаштыру турында да сөйләшәләр. Тулырак киләсе материалда. Вот эта вот конкретно модель умной теплицы. Монда килүче балалар компьютерда гына уйнамый, үзләре программалар яза. Казанда 30 августта ачылган IT-паркта цифрлы тормыш кайный. Балалар һәм өлкәннәр өчен монда нинди мөмкинлекләр булуын депутатлар килеп күрде. Уже сейчас в тестовом режиме можем оплатить цифровыми активами. Шушында ук аларга цифрлы акча белән түләп була торган кофе аппаратын тәкъдим иттеләр. Кофе аппаратта QR-код бар. Шул QR-кодтан биржага чыга һәм биржада уже криптовалюта белән яки цифрлы актив белән түли. Аннан кофе алады китә. Цифровой актив криптоэквайринг коша олыштырыла һәм миңа эшмәкәргә уже рубль килә. Криптовалюта куллану хәзергә тыелмаганда рөхсәт тә юк. Мондый аппаратларны гамәлгә кертү өчен закон кирәк. Эшмәкәрләр бу фикерне депутатларга җиткерде. Мы видим, что сегодня с биржами происходит тотально. Но Минфин считает, что в сегодняшних условиях мы могли бы, не знаю, кофе купить за крипту и майнинг, скажем, у нас очень много электростанций, на которых мы можем майнинг сделать. Яңа мөмкинлекләр, проектлар белән танышалар, цифрлаштыру елына нәтиҗә ясыйлар. Быел гына да 100дән артык чара уздырылган. Электрон хезмәтләр кулланудан социаль-икътисади файда 17 миллиард сумга җитә. Яңа инфраструктура IT проектларына 3,5 миллиард сум акча тотыла. Цифрлаштыру елын игълан иткәндә бу тармак барлык кешеләргә дә ачык булырга тиеш дигән идек. IT хезмәткәрләргә генә түгел, әтиәниләр, өлкән буын, үз эшен ачарга теләүчеләргә бу тармак һәр кешегә яңа мөмкинлек бирергә тиеш.
Бүгін республикада IT тармақта 40 мыңнан артық белгіш эшли, уртача хезмәт хакы 70 мең сум. Ел башыннан 3% арткан, белгечләргә ихтыяҗ зур әле. Моның өчен илдә дә, республикада да шартлар тудырыла. Без исә үз чиратыбызда инновацияле кадрлар тәкъдимнәрне гамәлгә кертү өчен эшлибез. Бу алга таба зур бер адым. Үз вакытында без югары технологияле укыту үзәген булдырган идек. Ул сәламәтлек саклау тармагын нык үстерде. Бу IT паркта әлеге өлкә өчен үсеш ноктасы булачак. Быел республикада IT продукцияны сатудан кергән табыш 130 миллиард сум, узган ел белән чагыштырганда 15 миллиард сумга күбрәк. Гөлназ Сайфетдинова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Календарь буенча кыш башланды. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулыгына кайда кар явачак дип фаразлыйлар, уртача 9 градус салкын. Төньяк-көнчыгыш районнарында Түбән Кама, Яршалы, Алабугада шулай ук кар уртача 7 градуска кадәр салкын. Республиканың төньяк өлешендә Октаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшем ихтималы зур 7 градуска кадәр салкын. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта температура 7 градуска кадәр төшә. Көньяк-көнбатыш Болгар, Чүпрәлдә кар явачак, уртача 10 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук урыны белән кар көтелә, 8 градуска кадәр салкын. Җомга явым-төшем көтелми, салкын булачак дип фаразлыйлар. Башкалабыз Казанда кар явачак, уртача 9 градуска кадәр салкын. Җил төньяк-көнбатыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 765 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.